Кыскача әйтеп үткәндә, мәсәлән, Финляндиядәге татарлар, алар мишәр диалекты вәкилләре. Алар заманында хәзерге Түбән Новгород өлкәсеннән киткәннәр, сәүдә эшләре белән киткәннәр һәм шунда төпләнеп калганнар. Хәтта шуны да әйтергә кирәк, бу диаспора ничек дип менә үзенчә генә яши торган диаспора дип әйтик инде. Чөнки бу диаспораның яши торган мөхите аның үз мөхитеннән аерыла тел ягыннан. Чөнки финнар арасында яшәгән татарлар үзләренең телләрен ничек алып китсәләр, моннан 150 ел элек шулай саклыйлар. Бернинди бозусыз, бернинди башка сүзләрне кертмичә, аларның әби-бабалары ничек сөйләшкән булса, бүген инде 4-5 буын Финляндиядәге татарлар шул телдә сөйләшә. Шундый күренеш, мәсәлән, Япония, Америка татарларында күзәтелә. Ләкин кызыклы диаспоралар бар, Төркиядә, Кытайда яшәүче татарларның телләре бик нык үзгәргән. Моның сәбәбе булып, алар барып урнашкан җирлек санала. Чөнки Төркиядә дә, Кытайда да татарлар төрки халыклар арасында яши. Бигрәк тә Кытайның Синҗан Уйгур автоном районындагы татарлар. Чөнки тарихтан мәгълүм булганча, Кытайның 2 төбәгендә татарлар үзләренә җәмгыять кырып яшәгәннәр. Берсе аның Харбин төбәге, бүгенге көндә инде анда татар калмаган. Алар таралып беткәннәр, бер төркеме Төркиягә киткән, бер төркеме Америкага киткән, менә Синҗан Уйгур автоном районындагы татарлар бүгенге көнгә кадәр үзләренең менә шушы татарлыкларын белдереп, татар җәмгыятьләренә оешып, уйгурлар арасында бик матур дөнья гомер итәләр. Бүген киңрәк шушы проблемага тукталырбыз. Ни өчен дигәндә, инде 2005 елдан башлап Татарстан хөкүмәте Кытайда яшәүче милләттәшләребезнең балаларын Татарстан югары уку йортларында укыту проектын башлады. Хәзер инде 6-нчы төркем Татарстан вузларында белем ала. Шул нисбәтле Татар конгрессы Казан университеты укытучыларын әлеге балаларны сайлап алу өчен дип Кытайга безне җибәргән иде. Шуннан башлап Кытайдагы татарлар белән кызыксыну, аларның телләрен өйрәнү безнең алдыбызда зур бер шундый кызыклы, әһәмиятле мәсьәләне куйды. Шуннан башлап без берничә тапкыр Кытайга сәфәр ясадык. Андагы тел үзенчәлекләрен язып алып, өйрәнеп, инде фәнни әйләнешкә киттек. Кытайда татарлар Синҗан Уйгур автоном районының нигездә Үрümче, Гылҗа, Чәүчәк, Алтай шәһәрләрендә яшиләр. Барлыгы үзләре әйтүенчә 5000-гә якын татар бар. Кайбер мәгълүматлар әзрәк дип әйтә, мәсәлән 4500, 3000-нән артык дигән мәгълүматлар да бар. Кайбер мәгълүматлар буенча хәтта 5000-нән дә күбрәк татар яши дигән сүз. Әлбәттә, мондагы милләттәшләребез инде шундагы төрки халыклар белән бәйләнешкә кереп, гаилә корып, шундый уртак бер тел барлыкка китергәннәр. Монда яшәгән татарларның телендә 19-нчы гасырда әби-бабалары алып киткән татар теле җирле уйгур, казах, үзбәк элементлары белән бик байыган. Яшь буын телендә инде татар теле белән бер рәттән бездә татар телендә рус алынмалары өстенлек итсә, анда инде татар телендә Кытай алынмалары өстенлек итә. Шундый ук вазгыять күзәтелә, мәктәпләрдә балалар бакчаларыннан башлап, хәтта Кытай балалар бакчасы, Кытай мәктәбе, Кытай югары уку йорты, татар теленең кулланылыш даирәсе бар гаилә генә калып килә. Әгәр дә тарихка игътибар итсәк, бу турыда безнең танылган галимебез, тарихчы Миркасым абый Госмановның язып калдырган хезмәтләре бар. Мәсәлән, я булмаган китап, тулысынча шушы Кытайдагы милләттәшләребез тормышына багышлана. Инде белүебезчә, Миркасым абый үзе дә шушы җирлектә туып үскән кеше. Аның хезмәтләрендә татарларның Кытайга булган иммиграциясе турында сүз бара, андагы яшәү рәвеше турында сүз бара. Һәм шул китапка таянып, һәм үзебезнең эзләнүләргә таянып берничә фактны әйтеп үтәсе килә. Алда әйткәнемчә, төп татар яши торган районнар, шәһәрләр ул Гылҗа, Үрümче. Бигрәк тә Гылҗада татарларны искә төшереп тора торган урыннар шактый күп. Мәсәлән, анда татар мәчете бар, анда татар зираты бар, анда Юныс
Хәбиб Юнич күчәсе урамы бар. Элек Тукай урамы да булган, хәзер ләкин ул урам үзгәртелгән, башка исем белән атала. Татар мәктәбе бар, ансы бик шатлыклы хәл. Бу мәктәп бүгенге көнгә кадәр сакланган. Аңа хәзер инде төзәтү, ремонт эшләре башкарылды һәм мәктәптә музей эшләп килә. Ул мәктәптә татар укытучылары эшләгәннәр, татар телендә укытканнар, мәсәлән, математика, тарих, бик күп фәннәрне, татар теле әдәбияты укытылган. Мәктәп бездән киткән китаплар белән тәэмин ителгән. Мәктәптә шактый зур китапханә булган. Мәктәп коллективы халыкны татар мәдәнияте белән таныштырган, төрле спектакльләр куйганнар, Тукай кичәләре үткәргәннәр. Әлбәттә, бу традициялар бүген дә дәвам итә. Ләкин укыту татар телендә алып барылмый. Әйткәнемчә, уйгыр мәктәпләре бар әлегә, ләкин өстенлек Кытай мәктәпләрендә татар теле татар җәмгыятьләрендә саклана, татар гаиләләрендә саклана. Шунсы куанычлы, Кытайда яшәүче милләттәшләребез ел сайын Сабантуй үткәрәләр. Алар ел сайын Тукай кичәсе үткәрәләр, ел сайын Нәүрүз бәйрәме үткәрәләр. Һәм бу кичәләрдә төп игътибар татар милли музыкасына бирелә, татар җырлары җырлана, татар биюләре биелә. Әмма ләкин татар бию дигәндә шунсы да кызыклы, алар татарча биюне атнушка дип атыйлар һәм ул безнең рус биюенә туры килә. Хәтта алар безнең белән бәхәсләшәләр монда килгәч, сез татар биюен белмисез, ул бездә сакланган һәм безнең биюебез чын татар биюе дип әйтәләр. Алар кулъяулык тотып, менә бездә ничек итеп рус биюен калинканы бийләр, менә шулай итеп татар биюе биебез дип әйтәләр инде. Татар җырлары, тарихи җырларны бик күп беләләр, үзләрендә генә сакланып калган җырлар бар. Ләкин соңгы елларда, мәсәлән, бигрәк тә шикләр ачылган 90-нчы еллардан башлап, бу өлкәләргә дә яңа татар музыкасы барып кергән. Алар безнең популяр җырчыларыбызның җырларын бик яхшы беләләр, үзләре дә бик яхшы җырлыйлар. Татар теле ничек яшәгән Кытайда? Беренчедән, татар теле ул әйткәнемчә мәгариф теле булган. Татарлар каягына барсалар да мәктәп ачканнар. Менә шушы без әйткән Кулҗада татар мәктәбе булган, Шәүчәктә татар мәктәбе булган, Үрүмчедә татар мәктәбе булган. Бу инде 20нче гасырның 30нчы елларына кадәр мондый мәктәпләр яшәп килгән. Шуннан соң татар теле ул матбугат теле булган, татарча газеталар чыгарылган Кытайда, мәсәлән, Кулҗада Алга дигән газета чыгарылган. Татар теле сәүдәгәрләр теле булган. Мәсәлән, Кулҗаның уртасында ташлапкә дип атыйлар, димәк, ташлавка дигән сүздән барлыкка килгән шундый базар, анда 60лап татар сәүдәгәре үзенең сәүдәсен башкарган. Татар теле дин теле булган. Дин теле ни өчен дин теле дип әйтәбез? Әлбәттә, гыйбадәт мәчетләрдә гарәп телендә мәгълүм булганча, ләкин вәгазьләр татарча сөйләнгән. Татар теле әйткәнемчә гадәти аралашу теле булган. Татар гаиләләре үзләренең балалары белән, үзләренең гаилә вәкилләре белән татарча сөйләшкәннәр. Хәтта татар мәктәбендә укыган уйгыр, казах, дүнгән милләтеннән булган кешеләр дә татар телен бик яхшы белгән һәм аралашып яшәгәннәр. Татар телендә иҗат иткән әсәрләр дә барлыкка килгән, алар басылып килгән. Һәм әле соңгы вакытларда да, мәсәлән, анда яшәп иҗат иткән Ильяр Габитовның шигырь җыентыгы Казанда дөнья күрде. Димәк, күргәнебезчә, татар теле бүгенге көнгә кадәр Кытайда актив кулланылышта тел буларак яши дип әйтә алабыз. Телләренә килгән нинди кызыклы фактлар барсың. Инде без монда якынча үзебезгә иң якын булган темаларга тукталып үтсәк, мәсәлән, туганлык атамалары. Кытай татарларында әти, әни сүзләре бездән әз генә үзенчәлеклерәк. Алар әтине әттә дип әйтәләр, әнине тәтә дип әйтәләр. Әти, әни дигән сүзләрне алар монда килгәч кенә өйрәнәләр. Шунсы үзенчәлекле, Кытайларда, Кытай татарлары телендә апа, әни мәгънәсендә апа сүзе дә бик актив, чөнки уйгырлар әнине апа дип әйтәләр. Шулай ук катнаш гаиләләр булу, менә бу туганлык терминнарына да аермалар кертә. Мәсәлән, күп очракта, мәсәлән, семьяда әгәр дә ир кеше татар, аның хатыны уйгыр милләтеннән булса, ул гаиләнең балалары әтиләренә әттә дип, әниләренә апа дип эндәшәләр. Һәм әби бабай да милләт ягыннан аерыла. Мәсәлән, әгәр дә әтисенең әнисе булса, ул әннә була, әнисенең әнисе, димәк, уйгыр булгач, ул чоң апа була, зур әни дигәнне аңлата. Менә шундый кызыклы күренешләр бар.
Demek, eğer de indi biz rizq atamalarına ihtibar etsek, rizq atamaları, hazırki Tatar edebi tilindeki rizq atamaları bile köp ışırakta ortak. Mesela Xitay Tatarları da peremeş pişire, onlar da beliş pişire, ama bizde bulmagan qat-qat, bakali degan rizqlar onda saqlanıp qalgan. Bu demek qat-qat, bakali, ol şey aşları, qamır rizqları, onlar bik köp bu rizqlarını pişirerler. Hem şunsı da tağın aytib öterge kerek, Uygurlar менә şuшы rizq medeniyetin, bigirәк тә qamır rizqlar medeniyetin Tatarlardan öğrengenler. Uygurlarda bu medeniyet bulmagan, çünkü tabiat şartlarına qarasak, алар qamır rizqlar bik aşamaganlar, yeşilçe, җиләк җимеш белән көн күргәннәр. Татарлар баргач, аларга менә шушы мәдәниятне керткәннәр. Мәсәлән, бездә бик популяр булган göbәдия, şekşek kebek rizqlar anda pişirilmi. Gayitlerde sangza degen bir rizq pişirerler. Bizden şekşek qamırından, lakin bik zor itip urap, onu hatta ki nişik dip anlatırga da bilmeyim sizge, uralgan şunday bir qamır rizqi bula. Lakin qamırı şekşekniki kebek tügerek itip jeyilgen rəvişdə işlənə. Şulay yox, Uygurlarda lağman bik populyar. Lağmanı kübrək qədəti rizq itib hər künü də pişirər, lakin tuğan künlərə lağman pişirərlər. Ne için? Çünki lağmanın qamırı, tuqmaşı bik uzun bula, kişiyə uzun qımır tülər üçün, alar lağman pişirib tuğan kününü şulay beyram edələr. Şulay yox, bik qızıqlı görünüş, hayvan atamaları, җиләк җимеш, yeşilçe atamalarında şağılış taba. Hayvan atamalarından mesela bizning әтәш alarda xoraz, bizning tavuk alarda tuxu, busu Uygurlardan kirgan. Bizdagi мәши alarda mışıq. Менә шундый кызыклы гыйбарәләр бар. Bizdagi кәҗә alarda üçkә. Min bu мәсьәлә белән шөгыльләнә башлаганда bir мәкалә язган идем. Иосиф Гиганов сүзлеге белән менә шушы Кытай татарларындагы берәмлекләрне чагыштырып. Шунда миңа безнең танылган галимәбез Ханисә Алишина әйтте, әллә Кытай татарлары Сибирдән киткәннәр микән дип. Lakin алар Сибирдән китмәгәннәр. Сибир татарлары белән Кытай татарлары сөйләшендәге уртаклыклар, siz biləsiz, Sibirdə Buxarlılar, Buxarцы degen bir etnik türküm var. Bunlar demək, qayşandır Üzbekistan territoriyasından Sibirə köçüb oturgan xalq. Uygurlar bilə Üzbeklər bik yaxın, başqurt bilə Tatar kebek. Alар bir gailəgə kirə. Şuna görə menə Uygur tilindən kirgan atamalar, Qıtayda yaşayışı Tatarlar dilindəki Uygur sözləri bizning Sibir Tatarları dialektlarında da aktiv kullanıla. Menə şunday ortaq paralellər ötkərirgə mümkün. Folklorga kelgəndə alarның özlərinə gənə xas jırları var. Alarның özlərinə gənə xas küyləri var. Şulay bizdə məsələn biz jırlaytırgan Qas qanatın, ondan soң Ay urağın jırların bik jırlaylar, lakin alarның küyləri başqa. Hem şulay yox alar aytələr, bizdə tarixi çınlıq, dürüstlük saqlana, siz anda başqa mədəniyyətə əsirində bu jırların küylərini də özgərtkənsiz, jırlaw tempində, tizligində özgərtkənsiz, bizdə tarixi saqlanıb qalğan deyə aytələr. Üzlərinin jirligində barlıqqa kelgən taqmaqlar bik qızıqlı. Alar məsələn jırlaylar, nasip bolsa görüşürüz Kulja bakşalarında deyib, menə şunday Tatar taqmaqlarına jirli üzünşəlik kirtələr. Qazanğa kitəməli, xatın bergən akşalarının başına jitəməli deyib, menə şunday jırlar jırlaylar. Xalq bik muzikal. Bik muzikal xalq. İki kişinin birisi jırlay, garmonda oynayırlar. Üzlərinin ətkənimşə mədəniyyətlərini saqlab qalırğa tırışalar. Biz birinci türküm olub barğanda bizdən bilən birgə Fənzilə Hakim Cəvhərivada barğan idi. Ol bik köp üzünşəlikli bəyitlər, şunday jır taqmaqları, əkiyyətlər, legendalar yazıb qayıtdı. Menimcə əligə ayrım kitab olub basılıb çıxmadı, lakin menə şuшы bizning folklor üzəgi fondunda bu yazmalar var. Gələcəkdə işkərtilib dünya görür deyib men ышанам. Tağın bir нәрсә әйтеп үтәсем килә, bu әлбәттә тел мәсьәләсе түгел, гомумән халыкка, безнең милләттәшләребезгә килгәндә, татарлар Кытайда сан ягыннан иң аз булган милләт. 56 милләтнең иң ахыргы урында торалар. Ләкин
Белемлелек ягыннан алар беренче. Димәк, монда сыйфат өстенлек китә. Татарлар арасында бик күп галимнәр бар. Бигрәк тә медицина өлкәсендә галимнәребез күп, техник өлкәдә. Татарлар арасында министрлар бар. Бүгенге көндә дә, мәсәлән, Шинҗан Уйгыр автоном районының сәламәтлек саклау министры татар. Татарлар арасында Бөек Кытай мәҗлесенең депутатлары бар. Гомумән әйткәндә, университет галимнәре күп. Һәм шулай ук табиблар, укытучылар. Кытай бик зур ил, анда халыкның яшәү рәвеше төрле, ләкин эшсез теге фәкыйрь татар юк. Әгәр дә татар икән, димәк, ул үзенең эшен дә тапкан, ул үзенең тормышын да җайлаган, ул баласын да укыта һәм ул үзенең милләтенә туры килә торган горур кеше булып яши бирә. Менә минем әйткәнем бар, күп чыгышларда читтәге татарлар бик горур. Аларда милли хис бик горур чагылыш таба. Милли горурлык көчле. Шуңа күрә дә алар татарга ничектер үзләренең татар булулары белән горурланып, әле шикләр ябык вакытта да тешләрендә Казанны күреп, Казан кичләрен кычкырып, җырлап, аннан җылап, менә шулай итеп татарның, Казанның көченә ышанып яшәгәннәр. Һәм тагын бер бик кирәкле һәм бик яхшы эш дип уйлыйм, менә шушы Кытайда яшәүче милләттәшләребезнең балаларының да килеп уку. Әлбәттә, менә шундый глобализация заманында без күрәбез, телләр бигрәк тә менә шундый зур милләт арасында яшәгән телләрнең юкка чыгу процессын без һәр көнне күреп торабыз. Менә шушы 2005 елда башлаган әлеге яхшы проект булмаса, Кытайдагы яшәгән татарларның балаларын Казанга китереп укыту проекты булмаса, анда татар теле бу кадәр сакланган дәрәҗәдә калмаган булыр иде. Әлбәттә, монда килеп укучы студентлар барысы да татар теленнән, тарихтан белгеч тә булмас, галим дә булмас, ләкин монда килеп укып татар телен өйрәнеп киткән яшьләр үзләренең гаиләләрендә телне саклаячаклар. Алар үзләренең балаларына өйрәтәчәкләр һәм Алла бирсә шулай дәвам итеп Кытайда татар теле әле киләчәктә дә сакланыр дип без өметләнәбез. Балалар, менә аннан килүчеләр бездән аермалы буларак дип әйтим инде, безнең җирле халыктан аермалы буларак, милли горурлыкның югары булуы белән аерылып торалар.